Әлбәттә, менә бу мондый проектлар ни өчен кирәк? Гомумән кызыгы бармы? Кеше күп түгел бит дигән шундый сораулар биргән мөмкиннәр, әлеге сорауларга җавап бер генә. Әлбәттә кирәк. Һәм алар берәү генә түгел, алар барлык ял паркларында, туристлар булган урыннарда кирәк. Ул бер монда гына түгел. Кайдадыр нәфис сүздә булырга тиеш, кайдадыр бию булырга тиеш, кайдадыр мәзәк сөйләүче булырга тиеш, кайдадыр әкият әйтүче, дастан сөйләүче булырга тиеш. Без моңа кадәр үзебезнең биюләребезне, без гомумән татарның менә шундый бер үзенчәлеге бар. Без үзебезнең мәдәниятебезгә шактый төкереп карый торган халык. Biz менә ничек бар, шулай бар. Бәлешне көн сайын пешерәбез, дип әйтәбез бит инде пешмәк хәзер. Шулай бәйрәм ризыгы түгел, ул көндәлек ризык. Без аны кайда монда аш ялабыз, өйдә дә пешерәбез. Һәм биюгә дә шушындыйрак мөнәсәбәтебез. Әлбәттә, мин гелдә бию бетә дип исәпләмим. Менә авылларда кай вакытта менә күптән түгел генә туйда булырга туры килде мин яшьләрнең. Ул 22-27 яшьлек яшьләрнең, әле ул ир егетләрнең шулай итеп биегәннәрен күреп, мин шаккаттым. Бию бетә дип исәпләмим. Үзенчәлекте киенде. Һәм инде авылга кайтсагыз, мин инде Балташ дип сөйлим инде. Кайтсагыз, әйме анда менә абыйлар, бабайлар шундый матур итеп тәмләп кенә аны уйныйлар. Аяклар үзләре хәрәкәткә бара, һәм инде 2-3 сәгатьтә бисең дә бик дәртләнеп бисең. Менә шулайрак. Мин үлем мәдәниятне, безнең мәдәниятне без бит инде хәзер югалта яздык, хәзер телендә югалта яздык. Аны остан куптарып чыгару турында түгел, бәлки инде булганын ниндидер икенче әйберләр белән кушу турында кушырга курыкмаска кирәк. Шул ук фламенко бит инде ул хәзер ЮНЕСКО тарафыннан кертелгән нематериальное культурное наследиега, һәм шул ук фламенконы күп нәрсәләр белән кушалар. Ник без куркабыз аны нәрсә белән дә булса, бүтән нәрсә белән кушырга? Чөнки кешене кызык әйберләр белән җәлеп итәргә кирәк. Кызыктырырга кирәк, яңа ритмнар белән куркмаска кирәк. Чөнки без кушкан саен ни барачак? Үсеш.